Мәхәббәт яшәтә дә, яшәртә дә. Буа районының яңа Шәшкап авылындагы мөритүче Нәгыйбуллиннар гаиләсе әлеге гыйбарәгә үз мисалларында инанганнар. Күркәм гаиләнең бәхетле мизгелләре турында киләсе сюжетта. Мәхәббәт тарихы безне яңа Шәшкап авылына алып килде. Сюжет геройлары Галимуллиннар, Латыповлар гаиләсе, студент чакта танышканнар. Икесе дә чын мәхәббәтнең барлыгына ышана. Яратусыз яшәп булмас иде, ди гаилә башлыгы. Елмайышан, көлеш йөзле, һәр вакытта балкып тора оптимист, әлхәмдүшкер, кайгырып тормый. Мәхәббәт ул дәрки тора тагында кишләнә торгандыр. Менә мин шулай дип уйлыйм. Кешенә 2 ел әле өйрәнү вакыты була. Менә шул өйрәнү вакытында бер-береңне сынайсың. Дип уйлыйм инде, бу минем фикерләр. Ирем ничек уйлый торгандыр, анысын белмим. Латыповларның кавышуына 18 ел. Әти-әниләре үрнәк күрсәтә. Ләйләнең әти-әнисе Гөлнира һәм Рәис Насибуллиннар менә ярты гасыр инде пар канатлар булып яши. 6 ел очрашып йөргәннән соң кавышканнар. Рәиснең әти-әнисе төзегән төзек йортта гомер кичерәләр. Безнең кияүгә чыккан вакытта әти әйтте, бик ярак китәсең, кайтам дип, үзең теләп чыгасың, кайтам дип тә йөрмә, шунда бардың, шунда тор дип. Беренчедән менә шундый әти шулай җибәрде. Икенчедән, монда мин китәм дип килмәдем, авылны күтәрәм дип килдем. Лек бит инде шундый нәрсә иде, яшьләр авылны күтәрергә тиеш. Даже фермада эшләргә дә риза, менә шундый тәрбияләндек без. Димәк, мин шунда торам дип килдем. Аннан икенчедән Ир белән хатынның хезмәт эшчәнлеге җирле мәктәптә узган. Икесе дә укытучылар, берсе тарихтан, икенчесе математика һәм музыка фәннәреннән укыткан. Төгәл һәм сәнгать фәннәре килешкән кебек, аларның да холыклары бер-берсенә яраклашкан. Мәхәббәт икесенә дә изге кыйммәт. У меня прекрасные мама и папа. У меня прекрасные дедушка с бабушкой. Я их очень сильно люблю. Я горжусь, что у нас в семье такая творческая обстановка. Ярты гасырдан артык гомер бер мизгел кебек үтеп киткән. Нәгыйбуллиннар тормыш авырлыкларын искә төшермәй, күңелләренә кадерле иң якты мизгелләр генә хәтердә саклана. Бер елдан соң лаеклы ялга чыгып, менә инде хәзер үзебез өчен үзебез яшибез. Хөкүмәткә дип түгел, хөкүмәткә биргәннән әзрәк файдаланып, рәхәтен күрәбез дип әйтсәк тә ярый. Мәчеткә йөрим, Аллага шөкер. Менә шулай үзебезнең инде киләчәккә әзрәк кенә ахири тормышка әзерләнәбез дип әйтсәк тә дөрес булар. Гаилә династия сияткәрләрен кадерләп саклыйлар. Алар өчен буыннар чылбырын таштырган традицияләр, гырыф-гадәтләр изге санала. Тарих серләрен саклаган бер гасырлык самавыр 4 буынны берләштерә. Зур гаилә белән бу табын артына яшь җыералар. Барлык бәйрәмнәрне бергә үткәрәләр. Бер-берсенә карата мәхәббәт һәм хөрмәт буыннан буынга күчә. Язмыш кайсы якка гына борылмасын, һәр кайсына иң кадерлесе, иң якыны булып гаилә тора. Фанис Мөхәммәтов, Гүзәл Зәйнәкова, Ленар Гизатуллин, Татарстан яңалыклары, Буа районы.